Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле дин кардәшләрем. Татарстан Республикасы мусульманнарының диния назараты һәм шәхсән үз исемемнән сезне, туганнарыгызны һәм кардәшләрегезне Корбан бәйрәме белән тәбрик итәм. Корбан бәйрәме Аллаһ безгә насыйп иткән зур гыйбадәт. Раббыбыз биргән сансыз нигъмәтләр өчен рәхмәтебезне белдереп, буйсынуыбызны күрсәтү. Аллаһу Тәгалә изге Коръәндә булай дип әйтә: "Фасалли ли раббика ванхар." Раббың ризалыгы өчен намаз укы һәм корбан чал. Корбан гаете җәмгыятебез өчен дә файдалы бәйрәм. Чөнки корбан итенең бер өлеш ятимнәргә, мохтаҗларга, факирләргә, күршеләргә таратыла. Бу изге бәйрәм туганлыкны, кардәшлекне ныгыта, шәфкатьле, юмарт һәм мәрхәмәтле булырга өйрәтә. Сөйкле Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: Аллаһу Тәгалә каршында иң яхшы көн ул Корбан гаетенең беренче көне дигән. Шушы изге көнне ихластан гает намазын укып, дуга кылырга, Корбан китерергә һәм Аллаһының рәхмәтенә ирешергә насыйп булсын. Аллаһ Раббыбыз безгә бәхет, сәламәтлек, илебезгә тынычлык, именлек, муллык һәм үсеш насыйп итсен. Корбан гаете мөбарәк булсын.